Білім ол хәзине, хезмәт аңа ачкыч. Француз лексикографы Пьер Буаст бу сүзләрен үзенең биографиясеннән язып алган кебек. Күп еллык хезмәте француз теленең универсаль сүзлеге. Китап аның вакытында 19 гасырның иң популяр басмаларының берсе булып санала. Чөнки ул вакытта китап белем алуның бердән-бер диярлек усулы иде. Хәзерге көндә белемне күп санлы чыганаклардан алырга мөмкин, әмма төп өлеш хезмәт үзгәрешсез беренче урында. Бу белем дөньясы. Бүген без гадәти булмаган сыйныфларга, мәктәпләргә, һөнәрләргә китергән тырышлыклар турында сүз алып барырбыз. Бүгенге программада Авыл горур яңгырый. Балтач районының авыл мәктәпләрендә нинди гадәти булмаган сыйныфлар барлыкка килде. Иңнәрендә погоннар, билләрендә солдат кайышы, кадет мәктәбендә шын ирадларны ничек тәрбиялиләр. Иң яхшы укучыга 100 000 сум Нирвана өйрәнү объекты буларак. Белем дөньясында тагы нинди кызыклы хәлләр булды. Татарстанда яңа төр эксперимент башланды. Кайда дип сорасагыз, әлбәттә мәктәптә. Балтач районында сынау проекты сыйфатында аграр сыйныфлар эшли башлады. Хәзер 9 авыл мәктәбендә профильле юнәлеш булдырылган. Куратор эшен Казан аграр университеты башкара. Монда авыл баласын нәрсә белән шакыттырып буласын? Алар өчен бу гадәти тормыш. Әмма хезмәт һәм җиргә мәхәббәт дәресләрне үзенчәлекле иттереп үткәрергә үтәргеч була ала. Гөлинә Шаймуллина моңа инанды. Здравствуйте! Вас приветствует лесной класс Малозинской средней школы. Наш девиз «Родную природу, любимый наш край, ты береги и охраняй». Туган як табигатен саклау. Балтач районының кече Лызи гомум урта белем бирү мәктәбе укучыларының төп шигаре нәкъ менә шулай яңгырый. Бу балалар барысы да аграр классларда урман хуҗалыгы юнәлеше буенча белем ала. Мәктәпнең үз урманчылыгы һәм хәтта үз урманчысы да бар. Әлеге җитди һәм җаваплы вазифаны 10нчы сыйныф укучысы 16 яшьлек Илназ Шәйхиев башкара. Ул питомниктагы эшчәнлекне алып бара, үзенең командасы белән урман кырларны чүптән арындыра, агачлар утырта. Мы присоединились. Без бүген Яшә урман бөтен Россия акциясына кушылырга булдык. Агач утыру бик мөһим һәм җаваплы эш. Аны дөрес итеп башкарырга кирәк, югыйсә үсеп китмәячәк. Киләчәктә Илназ Казан аграр университетына урман хуҗалыгы юнәлеше буенча укырга кергә хыяллана. Бу очракта ул инде чын урманчылыкның урманчысы була ала. Үзенең максатына ирешү өчен аграр класста укый, өстәмә белем бирү түгәрәкләренә йөри. Әмма Юлия Дмитриевага бу белемнәр генә җитми. Кыз табигать белән бәйле барлык китапларны туплап бара. Бүген дә без аны укып утырган җирендә очраттык. Я знаю лес как свои 5 пальцев. Мин урманны кулымдагы 5 бармагымдай беләм. Бу эштә мәктәп питомнигы ярдәм итә. Анда без агач төрләрен өйрәнәбез, ырлык күркә җыябыз, үсентәләр утыртабыз. Мин агач яшен тиз билгеле алам. Моның өчен аның кәүсәсенә карарга кирәк. Андагы буҗра саны агач яшенә тигез булачак. Көндез балалар безнең үзебезнең программа буенча дәресләрне укыйлар. Но шуннан тыш безнең әле балалар сойлап ала алдылар биология географический профильне. И аларга хәзер бүгенге көндә биология һәм география фәннәре күбрәк керә. Университеттан килгән укытучылар дополнительно укыта. Без инде тагы тыгыз элемтәдә эшлибез Арчалич институты белән. Чөнки алар бит инде күбрәк практик кабыза күрсәтәләр. Бүгенге көндә балалар кичке сәгать 5-ка хәтлек менә бу направлениегә күбрәк бирелеп укыйлар. Республикада аграр класслар быел оеша. Бүгенге көндә әлеге программа Балтач районының төрле авылларында 9 мәктәптә оеша. Аларны җирлекнең иң алдынгы юнәлеше булган төрле профильләргә бүлгәннәр. Һөнәри классларда физика, математика, биология, табигать белеме фәннәре, ландшафт дизайн, технологик процессларны автоматлаштыру укыла. Шулай авыл хуҗалыгындагы заманча технологияләр өйрәнелә. Аграр классларда уку-укыту дәресләрен алып бару өчен Балтач районы мәктәпләреннән 11 укытучы Казан дәүләт аграр университетында квалификация күтәрү курсларын үткән. Кече Лызи гомум урта белем бирү мәктәбенең биология һәм география укытучысы Вероника Егорова шуларның берсе. Бүгенге көндә мөгаллим авыл хуҗалыгы классларын җитәкли. Мы
инструментом. Балалар бу программаны бик яхшы үзләштерә. Бүгенге көндә нәтиҗәләре бездә бар. Мисал өчен узган ел Junior Skills эшче һөнәрләр чемпионатының муниципаль этабында укучыларыбыз чыгыш ясап, дәрәҗәле урыннарга лаек булды. Балтач районының мәгариф идарәсе җитәкчелеге әлеге аграр классларда белем алучы балалардан эшмәкәрләр тәрбияләргә хыяллана. Укучыларның инде бүгенге көндә дә үз проектлары бар. Кемдер ферма тотырга, икенчесе ландшафт дизайн юнәлешендә эшләргә ниятли. Аграр класслар бу очракта аларның хыялларына беренче адым. Әгәр укытучың офицер булса, хәрби укучы егетләрне нинди һөнәрләргә өйрәтә ала? Һичшиксез күпкә. Әйтик, бию һәм барабаннарга оста итеп сугуга, кул сугышы я парашют әзерлегенә. Шулай да математика, физика, тарих турында онытырга ярамый. Бу белемнәрнең барысы да киләчәктә һәр кадетка кирәк булачак. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемен йөрткән Казан кадетлар мәктәбе укучылары моны яхшы белә. Малайлар үзләре дә бик теләп укыйлар. Шушы көннәрдә яңа укуга керүчеләр беренче антларын кабул иттеләр. Камила Насибуллина анда булып кайтты. Раз, обороточки, раз. Иякләрне искә күтәреп гәүдәне төз тоту. Аңлаешлы, әмма ияләнмәгән кеше өчен бик катлаулы кагыйдә. Стройда йөрергә өйрәнүчеләр аны тиз арада үзләштерергә тиеш. Чөнки алда зур имтихан көтә. Тантаналы рәвештә ан бирәселәре бар аларның. Әлегә хәрәкәтләре тигәл килеп чыкмый. Ясаган адымнары да кыюсыз. Тик теләк көче зур. Кадет исеменә лаеклы буласлары килә аларның. Сразу за дерево. Дерево тебя убережет. Вот. Ә менә монысы инде 9нчы сыйныф укучылары. Алар кадет мәктәбе тормышына башлары белән чумган. Укуны да уңышлы алып баралар, түгәрәкләренә дә өлгерәләр, хәрби әзерлекне дә үзләштерәләр. У меня, как сказать, семья вся военная. У меня отец пограничник. Мин хәрбиләр гаиләсеннән. Әтием шик сакчысы, абый десантчы. Бу юлны дәвам итәргә булдым. Киләчәктә кадет мәктәбендә укыган идем дип, балаларыма мактанасым килә. Я хочу сюда. Мин монда укырга әнемне алып килер идем. Әле ул бик кичкенә. Кадет мәктәбендә белем алса, әдәпле, җаваплы булып үсәчәк. Монда аннан чын ир-ат тәрбияләячәкләр. Бу мәктәптә рәхәт, монда гел булышып торалар, укытучылар да әйбәт. Башта монда килгәндә мин куркайдым, малайлар белән сөйләшергә, монда минем бик күп дусларым бар. Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге Казан кадет мәктәп-интернаты 2005 елда оешкан. Аңа бик җитди социаль җаваплылык йөкләнгән. Авыр тормыш хәлендә калганнар, ятимнәр, күп балалы гаиләләрдә үскән малайларны лаеклы дәрәҗәдә тәрбияләү. Мәктәпкә 5нче сыйныфтан алып кабул итәләр. На сегодняшний день обучающихся 380 человек. Бүгенге көндә бездә 380 укучы белем ала. Биредә укырга теләүчеләр күп. Шуңа да конкурс үткәрергә туры килә. Һәр ел 6нчы, 7нче, 8нче сыйныфларга өстәп укучылар кабул итәбез. Чөнки кайбер балалар өчен безнең программа катлаулы булып тоелырга мөмкин. Башка мәктәпләрдән аермалы буларак бездә хәрби, спорт, техник, физик әзерлек буенча эшләр алып барыла. Моннан кала кадетларга әхлакый, эстетик тәрбия бирелә. Вакытка йөгерү, автомат сүтеп җыюны һәркемдә булдыра. Ә син менә вальс биеп кара. Бу шөгыль игътибарлык, координация һәм нәзакәтлек таләп итә. Ә менә кыю, экстрим яратучы малайлар өчен парашюттан сикерү мөмкинлеге бар. Биредә яшь десантчылар клубы эшли. На сегодняшний день 187. Бүгенге көндә 187 укучы парашюттан сикерде. Әлеге спортның 3нче дәрәҗәсенә ия булган кадетларыбыз да бар. Кадет мәктәбендә белем алучылар сайланган юлларын дәвам итәргә булса, аларга хәрби училищега керү җиңелрәк булачак. Чөнки барлык һөнәри әзерлекләр үзләштерелгән. Ә менә 18-ен тутырып, шундук хәрби хезмәткә баручылар ватан алдында бурычларын офицер погоннарында дәвам итәчәк. Дагыстанда иң яхшы укучыга 100 мең сум биреләчәк. Чит тел буенча мәҗбүри имтиханга әзерлек өчен ул акча җитәрме юкмы, анысы ачык сорау. Әмма бу ике вакыйга ничек бәйле? Бу хакта мәгариф дөньясындагы интернет яңалыкларга традицион күзәтүе белән Нияз Рахман. Сәлам дустым, менә бер атна вакыт инде узып та киткән, бу арада интернет дөньясы кызыклы яңалыклар белән шаккаттыра. Иншаф дигәннәре безнең рубрикада. Сезнең белән аларны мин Нияз Рахман таныштырырмын.
Бу атнада бердәм дәүләт имтиханнары кабаттан игътибар үзәгендә Илкүләм ата-аналар комитеты чит ел буенча БДИ һәм төп дәүләт имтиханын мәҗбүри тапшыруга каршы чыгыш ясады. Алар фикеренчә, тагын бер мәҗбүри имтихан балалар өчен укуны авырайта, ә аларның әти-әниләре өчен репетитор яллау финанс чыгымнарны арттырачак. Җавап үзен озак көттермәде. Дәүләт думасының мәгариф һәм фән комитеты рәисе урынбасары Борис Чернышов яңа имтиханнарга мораторий кертергә чакырды. Ул якындагы 5 елда мәктәп укучылары өчен яңа имтиханнар тапшырмаска тиеш дип саный. Иң мөһиме каш ясыйм дип тагын мөгез чыгармагайлары. Узган атнада Гауга үзәгендә Красноярск төбәгендә яшәүче уникаль прическалы Прохор исемле малай булса, бу атнада чират укытучыга да җитте. Жанжал Ростов шәһәрендә куба. Биредә имеш бер укытучы ир-ат мәктәпкә тырнак ясатып килгән. Бу хәбәрне шунда ук социаль челтәрләр эләктереп ала, хәтта тавыш бирү оештыралар. Сорау шундый: укытучының тышкы кыяфәте булуы мөһимме? Барлыгы 11 мең кеше тавыш бирә. Нәтиҗәдә 42% юк дип саный, каршы килүчеләр 32%, әмма 26% халык исә җавап бирә алмый. Тырнак ясаткан укытучының үзен директорга чакырталар. Ир кеше исә моны бары тик табиблар кушуы буенча гына башкарды дип белдерә. Яхшы укытучы булса, аның кыяфәтенә дәгъва юк дип белдерәләр мәктәптә. Әти-әниләр каршы түгел имеш. Ә иртәгә чәчен бу ир кызылга буятып килсә, ни диярләр иде икән? Очень смешно, потом над оценками посмеемся. Мәктәпләрдә зауыкка урын юк шул исәптән кесә телефоннарына. Бу мәсьәлә кабаттан игътибар үзәгендә. Хәтта кайбер төбәкләр кәрәзә телефоннарга каршы көрәшкә берләшергә мөмкин икән. Ростов шәһәренең кайбер мәктәпләрендә 1 сентябрьдән аларны инде тамам тыйганнар. Түбән Новгородның 8-нче лицей укытучысы Ирина Ярцева кыйммәтле телефоннарны бөтенләй алмаска чакыра. Ә менә Красноярскның 21 мәктәбендә югары сыйныф укучылары исә үзләре бу начар гадәттән читләшү турында карар кабул итә. Бар тик укытучылар рөхсәт бирсә генә, аны кулга алырга ярый. Чечен Республикасында кәрәзә телефоннар инде күптән тыелган. Санкт-Петербургның кайбер мәктәпләрендә дә шулай ук дәрес алдыннан мобиль аппаратларны укучылар тапшыралар. Уңай ягы да бар бит. Дәрсләрдән рәхәтләнеп телефоныңны кулга аласың, сагынасың. Это все ваш интернет поганый. А что с интернетом? Говорил, надо было выделенку ему поставить. Пялился бы в компьютер, был бы дадиком. А сейчас вон что. Дальше-то что? Тюрьма? Телефоннарны тыйсалар, мәктәпләрдә җырларга мөмкин булачак. Сүз Цой, Нирвана, машина времени җырлары хакында. Илнең мәдәният һәм мәгърифәт министрлыгы махсус проект әзерләй. Аның нигезендә балалар театр, музыка, сынлы сәнгать, кинематография, әдәбият һәм халык мәдәниятенең иң яхшы үрнәкләре белән танышачаклар. Мастер-класслар, танылган мәдәният эшлекләре белән очрашулар каралган. Бу исемлеккә 700-гә якын фильмнар керә, ә музыкаль юнәлешкә килгәндә монда Бетховеннан алып Владимир Высоцкий белән Цой җырлары да бар. Бәлки Татарстанга да шундый программа әзерләргәдер. Элвин Грей, Салават, Фердус Симаев җырларын өйрәнергә. Иң мөһиме, кумирларына кушылып, суга төшмәсеннәр һәм инде, әлбәттә, түбәгә менмәсеннәр. Раз, два, синжүллә. Дагыстан мәктәпләрендә менә җырларга ашык милләре, укып акча эшләргә исәпләре. Агыл районында иң яхшы укучыларга стипендия бирәчәкләр. Яхшы нәтиҗә күрсәтүчеләргә 100 мең сум биреләчәк. Халык аз яшәгән бу төбәктә мәктәп укучыларына кайчандыр шуннан ук чыккан якташлары ярдәм кулы сузарга була. Укытучылар да читтә калмаячак, аларга шулай ук 100 мең сум тәтергә мөмкин. Бары тик тырышып үз эшеңне эшлисе генә кала. Велосипед. Точно. iPhone. 2 штуки. Бу атнадагы интернет дөньясындагы иң кызыклы яңалыклар менә шулар иде. Сез дә үзегезнең видеоязмаларыгызны безнең социаль челтәрләргә юллый аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.
Әгәр дә сезнең яңалыкларыгыз я кызыклы видеоларыгыз бар икән, безнең социаль шелтәләрдәге төркемнәргә җибәрә аласыз. Дөнья белән танышкан очракта гына кеше үзен чын мәгънәсендә белә ала. Без билем дөньясын Иоганн Гётеның нәкъ менә шушы сүзләре белән тамамлыйбыз. Сезнең өчен дөнья һәр вакыт кызыклы һәм үзенчәлекле булсын. Исән сау булыгыз.